ак хыяллар. Кыш тантана иткән чак, аклыкка ис китәрлек. Сафландыр күңелләрне ел буена җитәрлек. Барып җитә алмадым ак диңгезнең чынына. Күңел җырым кушыла ак карларның чынына. Шәл ябынган агач куак, сихри сындай күренә. Ботаклары гүя куллар, сәлемнәргә үрелә. Җәйге тормыш сәхнәсен ак пәрдә каплаганда, сокланып манзарага, вакыт та тукталгандай. Ак кышларда яңа елга атлаган чакларыбыз, ак хыяллы дусларым, ишәйсен сафларыбыз. Икенчесен укыйммы? Кыш килә, охшап килми бер-берсенә еллар, табигатьтән тора бары да. Китсәк әгәр сабыр тыныч кына, кышы булгач булыр кары да. Шактый инде җирдә яшәлде, озын үткән гомер юллары. Арба тартып килгән кыш бабайны очратканым минем булмады. Дөрес, быел карны сыпырып, әвәләгән тынык сыннарны агартырга теләп яуган яңгыр бөтенләй юкка чыгарды. Менә бүген яуды карның чыны, кыш сулышын эрә кытыптан, бүләк тулы чана шыгырдавы ишетелә сыман ылыктан.